Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм очрашулар белән бу атна дәвамында сезне мин, Инсаф Абдулла, таныштырырмын. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Мәскәүдә Татарстан көннәре. Монда безнең бик күп дусларыбыз. Сезгә һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, озак еллар бергә-бергә алга таба барырга насыйп булсын. Казанда 10нчы тапкыр печән базары гөрләде. Ялтырап кояш та чыга һәм болытлар килеп яңгыр да коеп китә. Тик бу халыкны куркытмый, алар барысы да бирегә Кабан күле буена агыла. Омскида Тары татарлары тормышы. Тары шәһәренең татар эзләре буйлап атлыйбыз. Башкортстан Республикасы Белорет шәһәрендә яшәүче Фәридә Хисамова. Татар телен белергә кирәк. Моны олы яшьтә сизәсең. Җанга рәхәт көйләр, дәртле биюләр, татар халык иҗатында яңа юнәлешләр. Һәм болар барысы да Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәрендә. Мәскәүлеләр Эзләдем бәгърем сине музыкаль спектаклен карап ләззәтләнделәр. Халыкара музыка йортында узган соңгы чарада Татарстан белән Мәскәү арасында килешүгә кул куелды. Әлеге килешүдә сүз Мәскәү укыту алымнарын Татарстан мәктәпләрендә куллануга кертү хакында бара. Тулырак алдагы язмада. Тормышчан, күңел кылларын җилкендерә торган моңнар. Татар кайда гына яшәсә дә, әлеге җыр аның йөрәк түрендә. Мәскәү шәһәрендә узган Татарстан Республикасы мәдәнияте көннәре татарларга бер-берсе белән очрашып, туган көй җырларын тыңлау өчен менә дигән мөмкинчелек. Быелгы чарада үзенчәлек тә бар. Мәскәү татарларына кунакка шәһәр мэры Сергей Собянин да килгән. Без бергә, бу безнең төп шигаребез, диде сәхнәдән кала башлыгы. Татарлардан башка баш кала тормышын күз алдына да китереп булмый. Алар медицинада, педагогикада, төзелештә дә хезмәт куя. Москва и Казань будет скоро ближе. Запустим дорогу Москва-Казань, и будет уже расстояние не измеряться не 13 часами, а там 6-7 часов, это уже значительно легче. Вот, надеюсь, что это скоро произойдет. Мәскәү һәм Казан инде берничә дистә ел өзелмәс җепләр белән бәйләнгән. Сәнәгать һәм техник бәйләнешләр елдан ел ныгый гына. Хәзер аларга мәгариф өлкәсе дә өстәлде. Быел Татарстанның өч мәктәбендә эксперимент рәвешендә уку процессын оештыруда Мәскәү системасын куллана башлыйлар. При осуществлении мероприятий, направленных на внедрение информационных технологий в сферу образования. Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, Мәскәү Татарстанның сәүдә өлкәсендә төп хезмәттәше. Транспорт инфраструктурасының яңа объектлар ярдәмендә мөмкинлекләр артачак кына. Республика өчен Мәскәү иң зур безгә эшләргә уңай регион. Һәм монда безнең бик күп дусларыбыз төрле җирдә эшлиләр, гел безгә республикага уңай ярдәм иткәнегез өчен сезгә һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, озак еллар бергә-бергә алга таба барырга насыйп булсын. Бәйрәмнең төп өлеше дәүләт бүләкләрен тапшыру. Мәскәү мэры тарафыннан бүләкләнүчеләр арасында Татарстан Today дөньяга ачык программасының авторы һәм алып баручысы Динә Газалиева да бар иде. Дина Алифовна Газалиева, заместитель генерального директора акционерного общества телерадиокомпании «Новый век» по взаимодействию с федеральными и московскими органами власти. Татарстан Республикасыннан дәүләт бүләкләрен Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Чарага килгән кунаклар өчен татар мюзиклы премьерасын тәкъдим иттеләр. Сюжет үзәгендә кешелеклелек һәм, әлбәттә, мәхәббәт. Мәскәүдә Эзләдем бәгърем сине музыкаль спектаклен беренче тапкыр күрсәттеләр. Шаян юмористик хикәя тамашачыларга хуш килде. Игътибар үзәгендә гашыйклар. Артистлар халык яраткан җырларны башкара. Сәгать ярым дәвамында барган спектакль бер сулышта үтте. Мәскәү шәһәренең театр институтында милли сәнгать өлкәсендә яңа формаларын кертү һәм зур сәхнәләргә кую кирәклеге турында сөйләштеләр. ГИТИСта Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов ректор студентлар һәм әлеге уку йортын тәмамлаган танылган кешеләр белән очрашу узды. Әңгәмә барышында иҗат кешеләре рәис Рөстәм Миңнехановтан яшьләр тарафыннан тәкъдим ителгән проектларга ярдәм итү, гастрольләрне Татарстанда оештыру мөмкинлеге һәм татар мәдәниятен башка төбәк һәм илләрдә үстерү турында сорады. Инсаф Абдулла, Дина Газалиев, Александр Ирашов, Татарлар, Мәскәү. Казанда 10-нчы Печән базары гөрләде. Елдагыча ул төрле район шәһәрләрдән, чит төбәкләрдән дә милләттәшләребезне җыйды. Ярминкәдә милли бизәнү әйберләре, букчалар, киемнәр, татар китаплары сатылды, остаханәләр эшләп торды. Моңа өстәп экскурсияләрдә иске татар бистәсе һәм татарлар тарихы белән дә танышу мөмкинлеге булдырылган иде. Затлы татарлар җыелган җиргә безнең тапшыру төркеме дә бармый кала алмады. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Без Уфадан килдек, Башкортостандан. Без инде икенче ел Печән базарына киләбез. Бездә монда бик ошый, без бик шат монда булырга. Мин инде күптән Печән базарын посещать итәсем килгән иде. Мин махсус рәвештә Түбән Кама шәһәреннән кунакка килдем, Казан шәһәренә. Казан шәһәре ул минем яшьлек шәһәре. Бер заман бардым Печән базарына, шунда мин таптым азык язарыма. Иртә берлән кайнамакта бу базар, кайда баксаң, анда тулган сәүдәгәр. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның Печән базары, яхуд яңа Кисекбаш әсәре нәкъ менә бүгенге чара турында. 2013 елда Габдулла Тукайның үлүенә 100 ел тулганда без яшьләр җыелыштык та уйлаша башладык. Ничек искә алырга Габдулла Тукайны? Тукай йөзе дип аталган 102 мәгънәдә, йөзе дә, елы да флешмоб оештырдык. Без Печән базары урамын сайлап алдык, чөнки Габдулла Тукай шунда яшәгән, шунда иҗат иткән. Печән базары гөрли, шул ук вакытта ялтырап кояш та чыга һәм болытлар килеп яңгыр да коеп китә. Тик бу халыкны куркытмый, алар барысы да бирегә Кабан күле буена агыла. Һәм иң мөһиме, күбесе милли киемнән. Ә бит Печән базары башланган чорда ук иң төп максатларның берсе милли киемне көнкүрешкә кертү иде. Беләсезме, мондый милли колоритлы, шундый милли орнаментлы киемнәр кию ул минем өчен гадәти күренеш. Күңелем шулай тели, миңа шулай рәхәт, миңа шулай күңелле дип әйтергә кирәк. Һәм Печән базары исә ул тагын бер сәбәп кенә. Бер горурлык хисе яна миндә. Ярый әле татар булып туганмын диеп йөрибез бит инде без, име, Аллага шөкер. Татарның шушы матурлыгы ниме, аның ул бит матур киенгән икән, калфак таккан икән, аның күңеле дә матур дигән сүз. Читтән килгәннәр менә шушыны күреп китәләр. Алар безнең милләтнең теге асылын белеп китәләр. Исәнмесез, нәрсә аласыз, нәрсә карыйсыз? Исәнмесез, минем исемем Җәмилә, мин алам чулпылар. Мин яратам татар булуымны, мин татар, мин горурланам. И мин бик шат, что шундый бәйрәм бар, шундый фестиваль бар. И мин Самарда килдем монда. Әни белән вот чулпылар алдым, мин бик шат. Монда кая карама, кемдер ала, кемдер сата. Печән базарында быел 700 дизайнер үз эшләнмәләрен тәкъдим итә. Ә 10 ел элек фестивальне әле башлап кына җибәргәндә 12 генә дизайнер килгән. Ул вакытта төп максат милли бренд товарларын сатучыларны алучылар белән таныштыру була. Сорый башладылар, игътибар итә башладылар. Шул татар шушы бизәкләргә, кул белән чигүләргә. Алалар мендәрләр, кызыксыналар, сумкалар, киемнәр, милли паспорт тышлыклары алып килдек. Аларны бик яратып алдылар. 5 елдан артык шушылай итеп гаиләбез белән, тормыш иптәшем Фәрит белән мендәрләр эшлибез, чигәбез, үзебезнең кечкенә генә остаханә бар. 10 ел эчендә Печән базары Чаллыда, Әлмәттә, Омскида уздырылды. Соңгысында хәтта бу темага диссертация яклаучылар булган. Мин Курган өлкәсеннән 5 ел элек татар телен өйрәнә башладым. Печән базарында һәр елдагыча лекторий да узды. Татар акчалары, киемнәре турында да сөйләштеләр. Онытылган татар сүзләрен дә искә төшерделәр. Мин татар телен ничек өйрәндем дигән әңгәмәдә исә һәркем үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Татар теле минем йөрәкченнән өйрәнү теләге чыкты. Шуңа күрә ул минем җаным, мин аны яратам. Балачактан татарча сөйләшми. Мин олы кеше буларак татар телен өйрәндем. Беләсезме, логик яктан ул миңа бик ошый. Мин үзем физик, математик, һәм миңа шундый логичный әйберләр бик бик ошый. Конструктор шикелле. Анда шундый фразалар, мәсәлән, сатып алдым, барып кайттым, аларны төзергә миңа бик ошый. Печән базары төрле яшьтәгеләр өчен кызыклы. Балалар мәйданчыгында төрле остаханәләрдә шөгыльләнергә мөмкин иде. Милли музейның үз мәйданчыгы булдырылган. Кечкенә сату да бара, остаханәләр бара, татар бизәнү әйберләре буенча. Безнең шундый кызыклы, эчтәлекле программа, аның эченә экскурсияләр дә кергән. Милли музей Казанның тарихи мәчетләре буенча яңа экскурсияне тәкъдим итә. Менә бүген беренче тапкыр бу экскурсия үткәрелә шушы Печән базары кысаларында, һәм ул алга таба безнең шәһәребез кунакларына, туристларга татар телендә һәм рус телендә тәкъдим ителәчәк. Халык килә тора, самавыр чыжлый тора. Печән базарында көн озын нәкъ татарча итеп мәтрүшкәле чәй белән сыйланырга мөмкин иде. Чарага килүчеләр көне буе татар мохитендә кайнап, кичен дә милли музыка оркестры чыгышын тыңлый алды. Эльвира Хөснетдинова, Наилә Абдуллин, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Омскида Тара татарлары тормышы. Тара шәһәренең татар эзләре буйлап атлыйбыз. Башкортстан Республикасы Белорет шәһәрендә яшәүче Фәридә Хисамова. Татар телен белергә кирәк. Моны олы яшьтә сизәсең. Татарлар тапшыруы Омск өлкәсендә зур вакыйгалар шаһитлары булды. Бу өлкәдә шактый милләттәшләребез гомер итә һәм алар төрле чаралар уздырып яшәешләрен дөньяга таныта. Бүген без сезгә Тара шәһәрендә узган очрашуларны тәкъдим итәрбез. Бай тарихлы калада татар эзләре сакланамы? Бүген андагы милләттәшләребез нинди гамәлләр кылып гомер итә? Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. 1594 елдан тарихы башланган Тара каласы безне кояш белән каршы алды. Монда да безнең милләттәшләребез гомер итә. Һәм инде билгеле бик үзенчәлекле шәхесләр дә бар. Мәсәлән, сәүдәгәрләр. Иң беренче безнең тукталыш менә шушы зур ике катлы йорт янында. Бу безнең татар сәүдәгәрләре Айтыкиннарның йорты. Алар күп братлар булган монда, аларның кайсы берләре орденоносцы били. Ул купецлар ике пароход булган, Тара берсен пароход булган. Китайга барганнар фарфор привозили, Китайга моннан свои вещи увозили. Йөргәннәр, то есть бизнес булган аларның, крупный. Алар Павлодарда, Семипалатинскта мечетләр төзегәннәр. Алар монда менә йортка каршы тоже исторический мәчет булган, содержали мәчет, аны комсомольцы по кирпичу разобрали после революции. Менә бу йорт аннан соң была татар мәктәп булган. Восьмилетний татар мәктәп булган. Но менә бу йортның эчендә әле була торган эффект бабочки. Әйтәләр ученыйлар, бабочка если канатына сакса, башка yerдә где-то там землетрясение может быть. Менә бу йортның эчендә апалар, мөгаллимәләр, учительләр утырып проголосовали татар теле кирәкми дип. Менә хәзер ул вакытта Алла Тәгалә кабул иткән булса, безнең менә Татарстанда татар теле юк, татар теле юк, Башкириядә дә юк, монда да юк татар теле. И менә без стараемся менә бу йортның эчендә возродить нине, чтобы татар тел моннан югалды, моннан башлансын. Менә бу йортны хәзер безнең общинага бирделәр. Инде хәзер менә по новой без килдек, по новой алдык, малайлар, яшьләр, без еще активные, хотим бу йортны восстановить. Бу фотографиялар династия Айтыкиннар. Минемчә инам Люция Умаровна биргән татарский центр аларны в дар. Алар чем славится, что у династия, которая күптәнге, то алар содержали белокаменную мечеть. Тара шәһәренең татар эзләре буйлап атлыйбыз. Хәзер без Казанский урамында, Казан урамы. Һәм әлеге урамда нәкъ менә безнең милләттәшләребез эшләгән мәчет тә бар. Билгеле инде әлеге урамда күпләп татарлар яши. Бу хакта монда булган мәчет тә сөйли. 98 елда мин ният кылганнан соң, что без монда мәчет төзибез, Алла Тәгалә кабул кылган, однако ул мине кабул кылганнан соң, без менә 2007 елдан башлап, менә бүгенге көнгә хәтле төзеп киләбез. Без үзебезнең менә җәмәгатебез белән, яшь малайлар белән, карт абыйлар белән, әбиләр белән, альхамдулилла, мәчетле булдык. Ягъни монда безнең мәчетебезгә менә семьялар, семьялар, яшьләр, менә семьялар белән йөриләр. Татарлар. Монда менә татарлар турында дип әйткән вакытта, менә Омский областьта менә алар весь свидетельләр, туганнар. Безнең хәтле күплектә татарлар бер мәчеттә юк. Омский шәһәрдә 3-4 татар булады. Ә бездә менә семьялар менә татарлар намазга киләбез. Безнең альхамдулилла коллективыбыз без татар. Ну, Евгашинада 60 километр моннан уйлык Большереченск районында. Без 4 кеше, 5 кеше үзебез мәчет салып алдык тоже Евгашинада. Матур гына мәчетебез бар, бер вакытны может күрерсез, Алла бирсә, килсәгез. Монда очрашырга килдегез. А монда очрашырга килдек. Безнең руководство монда, тагы да старший. Монда килдек аның өчен. Йөрешәсез. Йөрешәбез, Аллага шөкер. Тоже үзебезнең мәчетебез бар, тоже, ну, ничә булса да нормально йөрибез. Чын татар булып, матур булып яшисез. Әһә, яшибез, татар булып яшибез. Әле без аңа гына сөенәбез, конечно. Безнең шәһәрдә 4 меңгә юк татарлар яши, 7 татар авыл бар. Безнең татарский центр менә монда представлен. Татарский центрда бездә эшли ике художественный коллектив, халык ансамбле Нур и Йолдызчыклар дигән балаларның да балаларның да бар. Әле яңа гына сезнең главагыз белән без очраштык. Һәм икенче елга инде сезнең шәһәрдә мәчет ачылу тантанасына хәзер әзерлек башланды. Ул шәһәр көнендә булачак. Шул ук вакытта безнең бүгенге губернатор вазифаларын үтәүче җитәкче Хаценко белән без утырып сөйләштек һәм аның тәкъдиме булды икенче елга инде Омск өлкәсендә Иртыш Сабантуй үткәрергә. Һәм инде безнең зур теләк бар шушы өлкәдә, Омск шәһәрендә федераль Сабантуй үткәрү турында сөйләшү булды. Шуңа күрә менә безнең һәрбер килү, һәрбер очрашу җитәкчеләр ягыннан безнең булган тәкъдимнәрне хуплау, хактан да татар милләте өчен үзебезнең милләтне саклап калырга зур ярдәм итә. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Тара шәһәре, Омски өлкәсе. Рәсми мәгълүматлар буенча Белорет шәһәрендә 16 меңнән артык татар яши. Бу гомум халыкның 25 проценты. Ватандашларыбыз шәһәргә нигездә узган гасырның 30 елларында, ә аннары сугыштан соңгы елларда заводта эшләргә килгәннәр. Бүген монда аларның балалары, нәсел дәвамчылары яши. Белорет минем шәһәрем, ди Фәридә Хисамова. Ул монда туып үскән, беренче хезмәт елларын биредә заводта башлый. Чирек гасырдан артык Башкортстан башкаласында яшәгәннән соң, ул барыбер туган шәһәренә кайткан. Милләттәшебез белән Гөлдәр Хафизова очрашып кайтты. Гасырдан артык инде Урал таулары арасында урнашкан Белорет шәһәре өстендә завод гудогы шаулый. Эшчеләрне эшкә чакыра, эштән өйләренә озата. Шәһәр халкының берничә буыны аның тавышында үскән. Шул исәптән Фәридә Хисамова да. Алай гына да түгел, берничә ел бу гудок астында ул да заводка эшкә ашыккан. С таким удовольствием вот пойдешь, думаешь, ой, в проходной заходишь среди всех работающих, вы знаете, как было интересно. Но с такой гордостью идешь, что мы тоже относимся. Поэтому завод у нас это с детства. Во-первых, разговоры среди родителей о заводе, только о заводе в основном. Гаиләгә ярдәм итәр өчен иң өлкән бала буларак 8 сыйныфтан соң Белорет заводының тимер чыбык цехына эшкә урнаша. Ә 9-10 сыйныфларны кичке мәктәптә тәмамлый. Өлкәнлек аттестатын алгач, Уфа авиация институтына укырга керә. Һәм анда да ул көндез заводта эшли, ә кичен институтта укый. Күп студентлар шулай булды, ди Фәридә Фатих кызы. Металл эшкәртү буенча инженер-технолог белгечлеген алгач, кызны Уфада авиация приборлары төзү заводында эшләргә калдыралар. Безнең завод эшләде автопилот. Моск самолет автопилот в основном. Авиация өчен детальләр ясап, меңнән югарырак градус температурада шартлау куркынычы булган селитралы ванналарда детальләргә химик, термик эшкәртү үткәргән ул. Цехта в основном ирләр эшләде инде. Без 4 кеше хатын кеше булдык. Заводта зарарлы хезмәт стажын эшләп, авиация сәнәгатенең ат казанган хезмәткәре дәрәҗәсендә лаеклы ялга чыга. Шау-шулы Уфаны калдырып, Фәридә Фатих кызы туган шәһәре Белоретка кайта. Менә бу минем туган җир Урыннар, ана тегендә таулар арасында инде, шунда безнең йорт, шунда тудык, шунда тудык, шуннан үстек, шунда мәктәпкә йөрдек, шул якларда инде. Урман арасында җәй көне урманга йөридер, җиләккә, гөмбәгә йөридер. Иң олы булгач, әти белән йөрдек. Печәнгә, утынга да әти белән йөрдек. Әтисе Фатых Хисамов Уралга Татарстанның Әтнә якларыннан килгән. Әти 35 елны энесе белән килгәннәр монда Белоретка. Имеш, монда завод бар, эш бар. Шуның өчен анда авылда тордылар инде. Энесе заводта бик авыр эш дип китте. Әти калды инде. Әнисе Ниятсара бирегә Башкортстанның Нуриман районыннан 1938 елда абыйсы белән килгән. Әнинең бер туган абыйсы, Варис абый, килгән институтны бетергәч, килде монда Уфа Белоретка килде. Он монда организовался рабфак, онда булды ул директор Белорецкого металлургического рабфака. Шуннан әнине дә алып килде монда. Шуннан монда әни дә заводка урнашты эшкә. Әни бу ничә сөйләде инде, раскулачили, йортларын алдылар, малларны, үзләрен мунчага, бала чагын бөтенесе дә җыйдылар инде мунчада, шунда тордылар инде. Кулак баласы дип Ниятсараны мәктәпкә алмаганнар. Бер генә сыйныфта белеме булмаса да, бик зирәк кеше иде дип искә ала әнисен Фәридә Хисамова. От природы интеллигенты. Әйтәдер, менә авыр сүз әйтмәгез кешегә дип. Гел шулай әйтәдер. Авыр сүз әйтмәгез дип. Фәридә апа 1941 елның көзендә әти-әнисенең беренче баласы булып туа. Без 5 бала булдык. 5 бала, кыз бала. Татарча аңлыйдырык, яшьтән татарча аңлыйдырык. Ну, сөйләшәм, сөйләшмидерек. 75 елны барган идем Казанга, командировкага. Шуннан бер ай анда, ай ярым анда тордык. Карасам да, бөтенесе дә татарча, матур гына татарча сөйләшәләр. Менә чибәрләр бөтенесе. Менә шул менә күңелемә ятты. Шуннан Уфага кайткач, инде иптәш хатыныма әйтәм, Рәйсә, гел татарча гына сөйләшәбез. Шуннан инде әкрен генә, әкрен генә шуннан сөйләшә башладык инде. Татар телен белергә кирәк. Моны олы яшьтә генә сизәсең. Лаеклы ялга чыккач, Фәридә апа бала чактан яраткан һөнәре кул эшләре белән шөгыльләнүгә дә әйләнеп кайта. Аеруча чигү белән мавыга. Матур чипләрдән картиналар ясый ул. Это для души. Менә бу ошый, эшлим менә моны дип. Әзрәк кенә эшләсәң, когда уже все это проявляется на полотне, уже такой интерес, так хорошо. Чигелгән рәсемнәре шулкадәр күп җыелган ки, аңа кул эшләренең күргәзмәсен ясарга тәкъдим иткәннәр. Шәһәр картиналар галереясында Фәридә Фатих кызының күргәзмәсе 4 тапкыр уздырыла. Башта мин аның эшләрен, вышивкаларын күрдем выставкада. Сокланып карадым. Миңа бик охшады аның бар эшләре. Я вот что заметила, татарлар талантлы кешеләр. Матурлык, өйдә матурлык ясарга бик тырышалар. Теләгән һәр хатын-кызны зур рәхәтлек белән һөнәрчелек өйрәтә Фәридә Хисамова. Шәһәр китапханасында чигү түгәрәген алып бара ул. Фатирын да үзенең кул эшләре белән бизәгән. Чигүләрен төрле жанрларда ясый. Портрет, натюрморт, пейзаж, бигрәк тә табигатьне чигүне ярата икән. Иң матур җир безнең Белорусьта, иң матур җир урыннар, иң матур. Урман арасында таулар, туган җир барыбер тарта, тарта. Башкортстанның Белорус шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Маленцев, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Язмаларыгыз һәм хатларыгыз, шалтыратуларыгызны без игътибарсыз калдырмыйбыз. Милләтебез өчен горур булып, ана телебезне саклап гомер итик. Йорт җирләрегез имин булсын, хәбәрләшеп яшик, сау булыгыз.